Исәнмесез укучылар. Үткән дәрестә без сезнең белән Идел һәм Каму буйларында борынгы заман кешеләренең барлыкка килүләре турында сөйләштек. Әйдәгез искә төшереп алыйк. Экранга сезгә рәсемнәр чыгар. Аның нәрсә аңлатканын белергә кирәк булыр. Экранда беренче рәсем: аскы өлеше җиргә иңдереп бүрәнәдән төзелгән торак. Дөрес, ярым землянка. Экранда икенче рәсем: очлы башлы сөңге рәвешендә балык тоту җайланмасы. Бик дөрес, гарпун. Әйдәгез, яңа темабызны башлыйбыз. Урта Идел буйларында ананинлар төреклек иткән заманда Үзәк Азиядә төрки телле кабиләләр яшәгән. Безнең эрага кадәрге 1000 еллыкта алар халык булып формалашканнар. Кытайлар аларны хуннар яисә сөннәр дип атыйлар. Хуннарның күпчелеге терлекчелек, калганнары игенчелек белән шөгыльләнгән. Терлек асраучылар ат һәм сарык көтүләре белән бергә күченеп йөргәннәр. Игенчеләр утрак тормышта яшәгән. Яңа эрага кадәр 3нче гасыр ахырында хуннарда дәүләт барлыкка килә. Аның белән рәхимсез, үтә хәйләкәр Шаньюй, ягъни хаким Маудунь җитәкчелек иткән. Ул гаять көчле хәрби оешма армия төзегән. Аның кул астында дистәләгән 1000 җайдак булган. Үлем җәзасыннан куркып, бер генә хун да хәрби бурычын үтәүдән баш тарта алмаган. Хуннарның атлы сугышчылары сугыш вакытында дошманга ук яңгыры яудырган. Сызгырып үткән ук тавышы дошман йөрәгенә курку һәм шом салган. Сугышчан держава үзенең шикләрен киңәйткән. Алтай таулары, Байкал тирәсендәге рудага бай җирләрне кулга төшерү хуннар өчен гаять зур әһәмияткә ия була. Хуннар тимер ятмаларын үзләштерергә керешәләр. Монда металл эшкәртәләр, тимер коючы һәм корал ясаучы бистәләре барлыкка килә. Аннары шәһәрләр һәм калгалар, авыллар пәйда була. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз? Хуннарның дошманнары булган микән? Булган. Кытай хуннарның иң зур дошманы булган. Кытайларның хуннарга ясак түләп торган заманнары да, хуннарның Кытайга бәйле чорлары да безгә мәгълүм. Ахыр чиктә Кытайлар хуннарны тәмам тармар итәләр. Хуннарның бер өлеше көнбатышка китә һәм анда аларны гуннар дип атый башлыйлар. Аларга мәҗбүри дә ирекле рәвештә башка күчмә һәм ярым күчмә кабиләләр кушыла. 375 елда хуннар Идел елгасын, аннан соң Донны кичеп чыгалар. Моннан алар көнбатыш Европага юл тоталар. Анда хуннар бик күп илләргә походлар ясап торган куәтле кабиләләр берлегенә юлбашчылык итәләр. Хуннарның иң кыдрәтле вакыты юлбашчылары булып Атилла торган заманга туры килә. Ләкин ул үлгәннән соң 453 елда хуннар арасында ызгыш талаш башлана һәм аларның берлеге таркала. Азиядан Европага таба хәрәкәт иткәндә хуннар күп кенә кабиләләрне дә төпләнеп яшәгән урыннарыннан кузгаталар. Халыкларның бөек күчешенә этәргеч була бу. Гомуми агымга татар халкының борынгы бабалары болгарлар һәм суарлар да кушылып китә. Хуннар белән бергә кузгалган кабиләләрнең бер өлеше безнең төбәктә утырып кала. Алар арасында хуннар үзләре дә була. Татарстандагы Аксубай районының татар Сөнчәлесе авылы янында археологлар бик матур иттереп бизәлгән 2 тоткалы зур бронза казаннар таптылар. Соңрак ачыкланганча, алар хун казаннары була. Хуннар татарларның турыдан-туры тыкымнары түгел. Ләкин аларның көнбатышка таба хәрәкәт итүе Урта Идел буе һәм аның халыклары тормышына сизелерлек эз калдыра. Укучылар, әйдәгез, төрки каханлыгы турында сөйләшик. Азияга әйләнеп кайтыйк. 6нчы гасырда Төньяк Алтайга төрки атамалы аз санлы халыклар төркеме пәйда була. Алар үзләрен хун тукымыннан дип исәплиләр.
Алтай тауы итәгенә тимер чыгару һәм кыю белән шөгыльләнеп, төркиләр башта утрак тормышта яшиләр. Шул ук вакытта алар монгол телендә сөйләшүче южаннарга буйсынганнар. Бумын идарә иткән заманда төркиләр шактый ныгыйлар һәм южаннар белән исәпләшми башлыйлар. 551 елда Бумын южаннарның барлык төп көчләрен тормар итә һәм Кохан дигән дәрәҗә ала. Шулай итеп төрки коханлык барлыкка килә. Бумын Кохан варислары төркиләрнең биләмәләрен киңәйтәләр. Излексез сугышлар алып барып, алар күрше кабиләләрне кысрыклыйлар. Байлыкларын тартып алалар. Әсирләр төркиләрнең кылына яисә сугышчыларына әверелгән. Коханлыкка нигез салынуга 20 ел чамасы узар-узмастан аның биләмәләре Төньяк Кытайдан Кара диңгез буйларына кадәр җәелә. Төрле телдә сөйләшүче кабиләләр яшәгән бу исәпсез-хисапсыз җирләрне бердәм хакимият кулы астына тоту кыен булган. 588 елда дәүләт ике өлешкә Көнбатыш һәм Көнчыгыш коханлыкларга бүленә. Шама белән 100 еллап вакыт узгач, соңгылары үзләре дә таркалалар. Әмма Көнчыгыш төрки коханлыгы ярты гасыр чамасы узгач торгызыла. Укучылар, төрки коханлыгы тарихы тоташ сугышлардан гына тормаган. Аларның башка өлкәләрдә дә уңышлары җитәрлек булган. Төркиләр үз биләмәләрендә сәүдә үстерүгә зур көч куйганнар. Аларда язу мәдәнияте туган. Төрки гаскәр башлыклары күлтәген, Төньяк һәм Билги Кохан истәлегенә куелган кабер ташларында рун язуының бик күркәм үрнәкләре сакланып калган. Бу язмалар хакимнәрнең һәм гаскәр башлыкларының тормышы һәм батырлыклары хакында бәян итәләр. Төркиләрдә шәһәр төзелеше, архитектура һәм сәнгать тагында зурарак үсеш алган. Төрки коханлык заманында безнең төбәктә имән-кискә кабиләләре пәйда була. Нәк менә имән-кискәлеләр җирне атка җигелгән сука ярдәмендә эшкәртә башлаганнар. Аларның сәүдә элемтәләре Урта Азия һәм Казакъстанга кадәр барып җиткән. Имән-кискәлеләр җирле халыклар арасында беренчеләрдән булып, сәүдә эшендә металл акчадан файдалана башлаганнар. Ә хәзер Бөек Болгар иле турында сөйләшербез. Хуннарның көнбатышка күчеше вакытында ук Кара диңгез һәм Азов буйларындагы далаларга төрки телле башка кабиләләр белән бер рәттән болгарлар да килә. Соңыннан монда төрки коханлык биләмәләре җәелә. Болгарлар вассал рәвешендә аның составына кертелгәннәр. 632 елда Кубраткан җитәкчелегендә алар бәйсезлеккә ирешәләр. Мөстәкыйль дәүләт Болгар иле төзелә. Бөек Болгар иленең башкаласы Таман ярым утравындагы борынгы Фанагория шәһәре булган. Ул өлешчә торгызыла. Монда һөнәрчелек һәм сәүдә алга китә. Бөек Болгарның тарихы кыска булып чыга. Кубратның уллары аталарының бер-берегездән аерылгысыз дус һәм тату яшәгез дигән васиятен үтәмиләр. Аталары үлгәч, алар хакимият өчен көрәшә башлыйлар һәм җирләрне үзара бүлешәләр. Дәүләт таркала. Үзләренә буйсындырырга омтылып болгарларны сугышчан күршеләре бимазалый башлый. Кубратның Аспарух атлы улы үзенең халкын Дунай ярларына алып китәргә мәҗбүр була. Монда болгарлар славяннарны буйсындырып 681 елда яңа дәүләт Дунай Болгариясын төзиләр. Болгарларның күпчелеге Кубратның икенче улы Батбай белән берлектә үзләренең төп җирләрендә торып кала. Алар тиздән Кырым ярым утравын, Днепр тирәсендәге дала һәм урманлы далаларны яулап алалар. Нәкъ менә шушы далаларда Полтава өлкәсенең кече Перещепино авылы янында алтын һәм көмеш савыт-сабадан, кыйммәтле кораллардан һәм бизәнү әйберләреннән торган бай хәзинә табылды. Бөек Болгар иленә нигез салучыларның исеме сакланган. 2 йөзеккә нисбәтле рәвештә бу хәзинәне Кубратхан хәзинәсе дип атыйлар. Сүз Хәзәр коханлыгы турында дәвам итә. Болгарларның көнчыгыштагы күршеләре төрки телле хәзәрләр булган.
Хуннарның ябырылып киткән агымы хәзәрләрне дә бетереп алып китә. Һәм алар Каспий диңгезе буйларында, хәзерге Дагыстан территориясендә төпләнеп калалар. Хәзерләр дә Төрки каханлыгы кул астында булганнар. Ул таркалганнан соң үз дәүләтләрен, Хәзәр каханлыгын оештырганнар. Хәзәр каханлыгы 8-10 гасырлар башларына куәтле дәүләткә әверелгән. Шуңа да карамастан, 737 елда хәлифә гаскәрләре Хәзәр җирләренә җимергеш поход ясый. Хәзәрләрнең баш каласы Сәмәндәр алына. Күп кенә шәһәрләр һәм авыллар яндырыла, талана. Кахан гаскәре белән Дон буйларына һәм Түбән Иделгә күчеп китә. Ил халкының күпчелеге дә шунда күченә. Хәзәрләр биек Болгар иле таркалганнан соңгы Болгар җирләрен яулап алалар. Болгарларның азчылыкны тәшкил иткән өлеше туган җирләрен калдырып Идел буйлап югарыга таба күтәрелә. 8 гасыр уртасында алар хәзерге Татарстан территориясенә килеп җитәләр. Хәзәрләрнең баш каласы Түбән Иделгә күчә. Ул Идел дип аталган. 8-9 гасырларда Көнчыгыш Европада аңа тиңләшерлек шәһәр булмый. Идел елганың 2 яры буйлап берничә километрга сузылган. Җәй көне каланы йөзем бакчалары, гөл бакчалар яшеллеккә күмгән. Шәһәрләрдә сарайлар, мәчетләр, чиркәүләр күп булган. Каханлыкның баш каласы гаять мөһим һөнәрчелек һәм халыкара сәүдә үзәге булган. Товарлар бик күп булганлыктан, аларны урнаштыру өчен Иделнең бер өлешен бүлеп биргәннәр. Мал Рустан һәм Болгариядән, Грециядән, Каспий диңгезенең көньяк ярыннан һәм Кавказдан килгән. Чит ил сәүдәгәрләре каханлыкның башка шәһәрләрендә дә сәүдә иткәннәр. Хәзәрләрнең металл акчалары акча берәмлеге буларак йөргән. 10 гасыр ахырында Хәзәр каханлыгы яшәүдән туктый. Ләкин Хәзәр атамасы шунда ук юкка чыкмаган. 300 ел вакыт узганнан соң да, әле ул рус чыганакларында Мәскәү князьләренең төрле хезмәтләрен санаганда әледән-әле очрап торган. Укучылар, онлайн дәресебезнең борынгы төркиләр һәм борынгы төрки дәүләтләр диелгән темасын тәмамладык. Без сезнең белән практик өлештә очрашырбыз.